Шын мусульман һич кайчан теле белән дә, кулы белән дә кешене кыерсытмаучы дигән Пәйгамбәребез саллаллаху галейхи вассалам. Без барыбыз да шын мусульман булырга, хак юлдан читкә тайпылмыйча атларга тырышабыз. Һәм еш кына ул тырышлыкның әҗрен бу дөньяда ук алабыз. Һәрбер уңышыбыз Аллаһның рәхмәте. Безгә очраган кешеләр, һәр яңа танышуларда Аллаһның рәхмәте. Һәрбер кеше хәзинә ул. Әлеге тапшыруыбызның һәр чыгарылышында без сезне бик күп һәм төрле булган хәзинәдәй кешеләр белән таныштырырбыз. Әссәламу алейкум, кадерле тамашачылар. Мин Рәмзия Валиева һәм без тапшыруыбызны башлыйбыз. Пәйгамбәребез саллаллаху галейхи вассалам ирләрне хатын-кызның физик яктан көчсезрәк булуыннан файдаланып, аларны нахакка кимсетүдән тыйган. Һәм я Аллаһ, шаһид бул, кешеләрне ике төрле көчсез кешеләрнең хакларына кермәгез дип катгый кисәтәм. Ятимнәр һәм хатын-кызлар дигән Ибн Мәҗәх риваяте. Бүгенге заман хатын-кызы үзе үк бердә кимселмәс кебек. Ул үз бәясен белә, балаларын да тәрбияли, сөйгәнен дә кайгырта, үзен дә көннән-көн яхшырак итәргә тырыша. Үз алдына максат куя һәм шул максатка ирешә дә белә. Менә шундый ул бүгенге хатын-кыз. Алинә Сөләйманова яшь әни һәм аш-су остасы. Ул Аллаһ тудырган дөньяның камиллеген күрә белә һәм үзе дә матурлык тудыра. Алинә пешергән тортларга, ул ясаган тәм-томнарга карап торып кына да ял итәргә була. Ниһаять, без Алинә Сөләймановада кунакта. Хәерле көннәр. Әссәламу алейкум, Алинә. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Без бүген Алинә белән кыры әңгәмә генә үткәрмибез, инде ул пешергән тортларны бизәячәкбез. Ул безгә мастер-класс күрсәтәчәк. Алинә, инде эшне нәрсәдән башлап җибәрәбез? Эшне иң беренчедән кулга перчатка киюдән башлыйбыз. Аннан инде тортны һәм чизкекне җиләк-җимешләр белән бизибез. Әйдә Аллага тапшырып башлап җибәрик. Инде ялгышмасам, син безгә махсус чизкек ясагансың, әйбәт. Димәк, инде мин бүген торт бизәргә дә өйрәнәчәкмен Алинә белән бергәләп. Без тортны бүген җиләк-җимешләр белән бизәячәкбез, тәлинкәдәге голубика, клубника һәм инжир. Димәк, инде әйдә Алинә, эшкә тотыныйк. Миңа ничегрәк кайсын алсам әйбәтрәк булыр? Кайсына безнең чизкек күбрәк туры килә? Барсын да алырга ярый. Башта ничегрәк башлыйбыз клубникадан. Димәк, инде җиләкне алабыз. Һәм урнаштырырга кирәк без инде бик матур итеп. Уртага урнаштырабыз кырыйдан. Мин инде үзем очракта мин куям тортка сахарная картинка. Монсы инде безнең кеше соравы буенча шулай бит. Алар ничек сорыйлар, сез шулай итеп ясыйсыз инде. Алинә, бу җиләкләрне урнаштыруның үз тәртибе бармы, әллә инде үзең теләгәнчә бизәргә дә мөмкинме? Тәртибе юк, үзең теләгәнчә ничек тели, күңелен шулай бизәп була тортны. Димәк, инде бизәүне дәвам итәбез. Мин тагын җиләк алсам? Була. Ярый. Димәк, инде Алинә, менә әйтәле, күп мөселман хатын-кызлары бит инде зикретта бала белән өйдә утырганда ниндидер кул эшләре белән шөгыльләнә башлыйлар. Кемдер менә шулай тортлар ясый башлый, кемдер бәйли башлый, кемдер шигә башлый дигән шикелле. Синең бу нинди максат белән тотынган эш булды микән? Ничегрәк кирип киттең бу эшкә һәм инде кайчан башланган эш микән? Сөйләп кит әле бераз. Тортларны пешерүне мин инде 17 елда башладым. Икенче бала тугач, иң беренче тортымны мин пешердем иренең туган көненә. Шуннан соң иремнең туган көнен тортын ышаттылар да эшендә, мин шуннан соң заказга эшли башладым. Анда да шулай бизәп ясаган идегез инде, бит. Димәк, инде шуннан канатланып бу эш башланып китте һәм бүгенге көндә ул дәвамлана. Бик уңышлы гына дәвам итә шулай бит. Бик яхшы. Һәм инде Алинә, менә кеше белән эшләү бит инде ул һәрвакыт кыен. Кемнеңдер зауыгы бер төрле, кемнекедер бөтенләй башка төрле булырга мөмкин. Менә кеше белән эшләү, клиентлар белән эшләү дип әйтик инде, кыенлыклар тудырамы? Кеше белән эшләү кыенлыклар тудырмый. Булгалый, кыенлыклар да, кайбер кеше заказын алмаска может, заказ биреп. Димәк, шундый хәлләрдә булгалый. Димәк, инде пешергән, ясалган торт сездә калган очраклар да булгалый. Калган очраклар булды.
Димәк, инде алып китмәгән торт белән сезнең гаиләгез бергәләшеп кич белән җыелышып, рәхәтләнеп чәй эчәсез. Плюс яклары да бар икән бит әле. Инде сезгә шушындый эшегездә бары тик уңышлар һәм сабырлыклар гына телисе килә, Алинә. Һәм инде шулай ук эшне бераз ерактанрак башласак, үзегез белән дә якыннанрак таныштырып китик әле. Кем ул Алинә Сөләйманова? Каян ул? Белеме буенча кем ул? Әйдәгез әле танышабыз бергәләп. Үзем мин Казан кызы, белемем буенча бухгалтер-экономист. Бүгенге көндә тормыш иптәшем Азат белән 3 кыз тәрбияләп үстерәбез. Мәдинә, Мәрьям һәм Мөслимә. Бик яхшы, димәк, инде чын мөселман исемнәре безнең кызларыбызда да шулай бит. Әйе. Димәк, Алинә менә монда минем әле бик матур гына килеп чыкмый бит. Сезнең шикелле кенә җиләкләрем тырпаештылар, ятыштылар төрлесе төрле якка. Аларны рәтләп була безнең. Так что ничего страшного. Дәвам итәбез. Алинә, син менә шулай оста тиз-тиз генә бизәп куясың. Син мастер-класслар үтәсеңме шушы тортлар бизәү буенча? Әллә һәр даим интернеттан карап яңалыклар белеп торасыңмы? Үз гомеремдә беренче тапкыр инде мин бер мастер-класста булдым. Калганнарын инде интернеттан мастер-класслар сатып алып, анда битсен дә өйрәтәләр, ничек торт пешерергә, ничек инде тортларны бизәргә. Менә шулай, дуслар, без өйдә утырып та интернет аша үзебезне камилләштерә, үстерә алабыз һәм һәр хатын-кыз үзенә кирәк дип тапкан һөнәргә өйрәнә ала. Алинә, инде әңгәмәбезне дәвам итеп, шундый сорау да биреп китәсе килә. Менә тормыш иптәшең Азат синең үз эшең булуына ничек карый? Ул сиңа ярдәм итәме? Син аның ярдәмен тоясыңмы? Гомумән бит инде ир-атлар алар хатын-кызның өйдә булуында гына һәм инде бала карап утыру яклы. Азат ничегрәк кабул итте икән бу үз эшеңә тотынуыңны? Тормыш иптәшем мине гомумән поддерживать итте. Кирәк әйберләрне тортларга ул миңа инде ярдәм итә алганча апайтып бирә. Мин инде шулар белән нарсын кешегә тортларны пешереп бизәп бирәм. Димәк, инде син һәр даим Азатның ярдәмен тоеп эшлисең, яшисең, шулай бит, Әйе, Алинә? әлбәттә. Бик яхшы. Азатның инде үзеннән бу фикерне соңрак ишетербез. Без инде торт бизәүбезне дәвам итәбез. Алинә, менә минем күрүемчә, монда инде безнең шоколадлар, димәк, безгә хәзер язарга кирәк булачак, шулай бит? Өйрәтеп китсәң, менә шушының белән әле мин беренче тапкыр тотам бу әйберне. Шоколадлы мешокларны алабыз һәм тортка яза башлыйбыз. Шын мастер инде минем ялгышларымны төзәтә. Менә ничек кирәк булган икән, зур итеп, калын итеп курыкмыйча. Хөрмәтле тамашачылар, инде без тортларыбызны бизәп битердек һәм инде минем әйтәсем килә, ай-яй, бик авыр эш икән бу. Әле миңа иң җиңел ысулы гына эләкте. Без инде шушы тортларны бизәргә генә тиеш идек. Ләкин шуны әйтәсем килә, һәр кеше үз эше белән шөгыльләнергә тиеш икән. Һәм Алинә, шуннан чыгып менә шушындый сорау, тортлар пешерергә ничә сәгать вакыт китә, көненә ничә торт пешерергә мөмкин микән? Тортны пешерер өчен 3-4 көн алдан әзерләп куярга кирәк начинкаларын. Шуннан соң инде бер тортны бер көндә әзерләргә була. Бер тортка бер көн китә инде бит. Әйе. Бу инде тортны әлбәттә инде бүтән эшләргә дә бүленеп эшләнелә. Гомумән тортны башта бисквитын пешергәч 8 сәгать холодильникта торырга тиеш. Шуннан соң калган начинкаларын әзерләп куярга була. Шуннан соң тортны җыясың. Тортны гомумән җыеп 3-4 сәгать эчендә кешегә тапшырып була. Әйберләре әзер булса, әлбәттә. Бик яхшы. Алинә, нинди рекорд булганы бар? Менә көнгә ничә торт пешерергә өлгергән исең икән? Көнгә 3 торт булды. Бу инде димәк тәүлек буена сузыла торган эш, шулай бит? Бу әлбәттә тәүлек буена сузыла торган эш, но менә бу 3 тортны инде мин 4 сәгать эчендә башкарып тапшырдым. Шушындый авыр эшеңдә Аллаһ ярдәм бирсен, Алинә. Без инде тортларыбызны бизәп битердек һәм мин нәтиҗәсе белән бик канәгать калдым. Алинә, инде җитдирәк сораулар белән дәвам итәсе килә. Дингә килүең ничегрәк булды микән? Дингә мин беренче Аллаһ Тәгалә ризалыгы белән килдем. Аннары инде тормыш иптәшем белән танышкач, ул инде миңа ислам дине буенча вәгазьләр, хадисләр сөйләп, менә шулай әкренләп мин дингә кереп киттем.
Алина, әмнә яулык кигәндә авырлыклар тумадымы? Әти-әниеңнең, дусларыңның карашы ничегрәк булды? Әти-әнием мине инде кабул итте, кайбер инде дуслар читләштеләр, туганнар да кабул итте, менә шулай инде 6 ел буе мин яулыкта. Һәм нәкъ шушы урында инде Алинаның тормыш иптәше Азат белән дә сөйләшеп аласы килә. Ул Алина турында, аның эше турында ниндирәк фикерләр микән? Хатын-кыз буларак Алина нинди микән ул? Тормыш иптәшем Алинаның шушы бүгенге шөгыле белән шөгыльләнеп китү вакытында бик хупладым, чөнки һәр хатын-кызның үз шөгыле, үз эше булуына максат кую бигрәк тә файдалы, чөнки ул өлгерә. Ул вакытта үй эшләренә дә, балалар тәрбиягә дә, хәтта һәм дә инде буш вакытын әрәм итми. 2 ел элек тормыш иптәшем үзенең шушы фикерен миңа җиткергәч, мин аны бик хупладым һәм күтәреп алдым, ярдәм итү ягын карадым. Һәм дә без аны уртак фикергә салып яштык. Җитер микән вакытта безнең балаларга вакыт, җитер микән аны миңа һәм үй эшләрен карарга вакыт. Һәм без уртак фикергә килдек, ул эшне әкрен генә Аллаһ ярдәме белән башлап җибәрергә. Һәм ул аң үзенә дә ошыйдырые, әкрен генә хәзерге вакытта ул бик матур тортлар ясый. 6 ел элек Алина белән танышкач, әле ул дингә якынрак кеше иде, яулык япмыйдыр, намазлар укып, уразалар тотмыйдыр. Танышып, эшләшеп йөри башлаганда, аңа нәсихәтләр укып, ислам диненең матурлыгын, гүзәллеген сөйләп, һәм дә ислам диненең туры юл икәнен вәгазьләр сөйләгәч, Алинага ул аңлады, һәм дә шуннан әкрен генә намазга басты, һәм дә инде яулык киеп йөри башлады. Яулык кигәндә әлбәттә әзрәк кенә читенсенде баштара, һәм аннан соң аңлаткач, ул матур итеп яулыкны бәйләп, кеше янына чыгып йөри башлады, һәм үзен ышанычлырак, сабыррак итеп тавын үзе дә хәзер вакытта әйтә. Менә инде 6 ел ул хәзер намазда, Аллаһка шөкер, үзебездә, һәм дә инде яулык яба. Без үзебездә дини гаилә буларак, тормыш иптәшем балаларга дини сабаклар өйрәтә. Хәзерге вакыттан намазны ничек укырга, һәм дә инде әкренләп олылар белән мөнәсәбәт, туганнар белән мөнәсәбәт, күршеләр белән мөнәсәбәтне аңлата. Шуңа күрә мин тормыш иптәшем бик тә канәгать һәм үзебезнең дини тормышта яшәүебезгә мин бик шат. Хатын-кызның бөтен матурлыгы, бөтен күрке ана булуда диләр. Динебез дә хатын-кызны йорт карауны, балаларны тәрбияләүне хуплый, һәм инде Алина менә шушы эш белән шөгыльләнә башлаганнан соң, бала тәрбияләргә вакытыгыз каламы? Гомумән, синең өчен гаилә нинди урында тора? Гаилә минем өчен дә әлбәттә беренче урында тора. Балаларны тәрбияләргә вакыт җитә. Садиктан соң инде без балалар белән бию дәресләренә йөрибез. 2 кызым да төрле чараларда катнашабыз актив, һәм дә гаиләмә вакыт табып, без ял көннәрен бергә үткәрергә тырышабыз. Алина әле ул чынлыкта камерлар булганга гына шулай бик уялып, тыйнак кына сөйли үзе турында, ә чынлыкта исә ул бик актив тормыш алып бара, 3 кызын тәрбияли, алар белән әле кешеләргә шатлык өләшергә, искиткеч тәмле матур тортлар пешерергә дә өлгерә. Һәм инде күреп торганыгызча, аларның өйләре дә ялт итеп тора. Менә шундый уңган булган хуҗабикә ул Алинабыз. Алина, сиңа тормышыңда да исәнлек, иминлек телибез. Гаиләгездә муллык, бәрәкәт булсын. Әссәламу алейкум. Бик зур рәхмәт. Ва алейкум ассалам. Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва сәлям, дөнья тормышы вакытлыча бирелгән нигъмәттер. Шул нигъмәтләрнең дә иң хәерлесе изге хатын дигән. Үзе ул Гайшасын бик яраткан, аның ялгышлыкларын, кимчелекләрен рәхәтләнеп кичерә торган булган. Мәхәббәт тә олы нигъмәт. Мәхәббәт булса, синең кешеңә ышанучы, сине яклаучы кеше бар дигән сүз. Алина өчен Азат та нәкъ менә шундый кеше. Әлхәмдүлиллаһ. Һәр кемнең үз юлы, әйер белән хатынга уртак юл. Хәләл җефетләребезнең дә үзебез белән хак юлдан атлауларын күреп, көн саен сөенү һәр кайсыбызга насыйп булса иде. Әссәламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатух.